Минем бүген бик бәхетле көнем. Кулыма бәби алган көндә кебек үк бәхетле көн. Һәм шуны күздә тотып, кичә мончага барып, әйбәтләп юынып кайттым, чөнки бәбине кулга алганда чиста булырга кирәк. Китабымны, бу минем 10нчы китабым. Китапның да юбилее. Юбилей саны дип әйтим инде. 10нчы түгәрәк сан бит инде. Тагын да язылыр микән китаплар? Язылса ярар иде дип телим. Чөнки халык кабат китапка кайта башлады. Без әле аны искәрмибез генә. Кинолардан, кинодагы йөзләренә төбәлгән пистолетлардан арыды халык. Китапка, китап сүзенә борылды, тансыклады. Мин үзем дә сүзне бик яратам. Һәр сүзнең башыннан сыписым килә. Һәм китап язганда, китап кына түгел, хәтта мәкалә язганда да мин сүзләрнең иң тәмлесен, иң урынына куелганын сайларга тырышам. Бу китапта да шулай. Аны яратырлар дип уйлыйм. Менә китапны башлап җибәрә торган ансы түгел икән әле, эшенә кергән. Повест Хатыннар сүрәсе ел азагында узган конкурста 1нче урынны алган иде бит әле. Менә укып баксыннар, ошатырлар микән, фикерләрен язсыннар китап нәшриятенә. Һәм минем китабыма кабат тираж җыярга насыйп итсен. Бу юлы тираж бераз тынаграк булган. Мин аны 3-5 мең тираж белән дә таралыр иде дип уйлыйм. Һәм бу 1000 тираж күз ачып йомганчы таралып бетәр. Һәм халык кат-кат алып укыйсы килерлек китап булыр дип ышанып калам.